Сарытау өлкәсенең Дергач районындагы Алтата һәм Сафаровка авыллары. Татар даласы. Совет чорында яшәп күнеккән тормыш монда инде күптән беткән. Колхозлар таралган, ташландык өйләр арткан. Авыл тирәләрендә сулыклар да юк. Кырыс климат үзенекен итә. Тотабыз тирлегебез дә бар, кышларыбыз да бар. Сугына юк име? Сугына юк да. Су кирәк, су давайыгыз безгә су. Инешләргә су ибәрегез, кышлар үстерергә, былай кичкенә посудаларда үстерәбез кызлар. Сафаровка авылына керүгә юлыбызда Нойлә апа белән Мансура апа очрады. Кулларындагы тартмада сап-сары каз бәбкәләре. Сатып алган алуын, ләкин ничек үстерергә авыл тирәсендә бит су юк. Малларга шулай агызып су ичертәсезме? Мансура Мәүлетова маллар һәм кош-кортларны счетчиклы краннан агызылган су биреп үстерергә мәҗбүр. Күп киләме суга? Әлдә яң куйдылар. Тикшереп бирәләр. Тикшерәләр. Тикшереп бирәләр. Шулай итеп хуҗалыкта малларны киметкәннәр. Мусугымга теге елга, Алла кушса. Күпме мал тотасыз барлыгы? Юк. Бер сыерыбыз гына. Ул көтүдә. Ул көтүдә бер ун баш куябыз. Сусап килә инде хәтта. Я да вата су ичерәбез шак колонкадан ташып. Тормыш иптәш әйтү буенча, мондый шартларда авылда яшьләр калмый. Үз балалары да шәһәргә киткән. Авылда калдылармы балалар? Хәзер юктыр, юк. Саратовта бишез. Урытталар. Икенчесе? Икенчесе дә Саратовта. Икенчесе дә. Монда калырга теләмәделәр. Я белмим, теләмәделәр. Юк иде, картлар гына. Эш урыны юк. Эшләре юк, без пенсиядә хәзер. Кая эшлисең? Күп маласыз пенсия? 11 мең. Минеке 10 мең. Сафаровка авылында бүген 600 кеше көн күрә. Таш мәчеттә азан яңгырап тора, мәктәпләре дә бар, ләкин эш проблемасы хәл ителмәгән. Шундый ук хәл күрше Алтата авылында да. Шунда Алтата авылы тирәсендә соңгы елларда 5 бия дә кибеп беткән. Алай гына түгел, менә күлләр дә юкка чыгып бара. Әле 10 ел элек кенә бу урында зур күл булган, хәттәки аккышлар йөзеп йөргән диләр. Хәзер исә биредә сазлык та юк. Сухой давным-давно сухой. Монда бер нәрсә юк инде, менә зур күл булган. Колхозы булмаса кипте, татарский булмаса кипте, Прункин булмаса кипте. Узин булмаса Сенугайский пруд кипте. Без выходили за счет прудов. Из-за отсутствия годового осадка киптелер. Кышка көнне кар юк, язга көнне яңгыр юк. 92 яшьлек Җәмил Бакиров су мәсьәләсе турында сәгатьләр буе сөйли ала. Ул гомер буе колхозда икътисадчы булып эшләгән. Минзәләнең авыл хуҗалыгы техникумында белем алган. Әйе, эчәргә су бар, ләкин бу да вакытлыча булырга мөмкин. Чөнки Иделдән суыртып китерелүче су трубалары инде шактый таушалган ди ул. 72 елда төзелгән армированный теге 45 сантиметровый трубалар белән тоткан иделәр. Утечки күп. Ломается часто. Җәмил абый сүзләренчә, колхоз таралгач авылга игътибар кимәгән. Иң мөһиме, кара күпер дип аталган зур биядә су кипкән. Аны ясаучы юк. Технический су әле вот Черный мостта без бывает гана. Колхоз шиберләренең генә булса да су калдырайдык зур суда. И шул зур судан колхоз кеше белән насосный станция Шишек 12 сәгать көненә качат итә иде. Шуннан 1000 рогатка су эчә иде дә шул 2000 кешедән башка 7000-8000 куй тора иде сарыклар Осыпоголовье. И вплоть до того, что дунгозда тутайдык, птицеферма тутайдык. Короче говоря, все виды скота были обеспечены технической водой. 3 миллион гектар пашня орнына
3 гектарның берсе генә эшли. Калганы заброшенный. Эш эзләп борынгы заман кебек Мәскәүгә йөриләр, Саратовка йөри, кем кая что находит. Җәмил Бакировны авылның чын патриоты дип атарга була. 3 кызы да шушы районда калган. Берсе укытучы, икенчесе табиб, өченчесе икътисадчы. 5 оныгы, 9 оныкчыгы бар. Борынгы водопровод biraz кайбер вакытта тукты нәрсәгә ремонтка. Тут ишелән дә, ту ни, булай, ну, су белән нормально. Кеше китәме авылдан? Ну, яшьләр китте инде, калганнары монда средний возраст пенсионерлар основной калды. Су мәсьәләсе хәл ителмәү бүген татар авылында фермерчылык, яшелчәлек белән шөгыльләнергә мөмкинлек бирми. Димәк, эш юк. Халык китә, яхшырак, уңдырышлырак туфрак эзли. Бу чыннан да кырыс климатлы җир санала. Игенчелек белән шөгыльләнер өчен рисклы территория категориясенә керә. Җирле түрәләр ярдәм итәргә ышандыра диләр, ләкин вакыт агымы авылны бүген коры далага әйләндереп бетерә кебек. Алга таба әлеге авыллар турында сөйләвебезне дәвам иттерербез. Айзат Шаймарданов, Татарлар, Сарытау өлкәсе, Алтата һәм Сафаровка авыллары.